Китап білім шишмәсе деп еш қана қабатларға яратабыз. Әдәріслік икілеті әһәмиятлі китап. Бүгінгі студия біз қонағы Қозан Федераль университеті профессоры, дәріслеклер авторы Жәудет Абдулла Улы Хусейнов. Жәудет әфәнді, исәнмісіз? Исәнмісіз. Мәғариф һәм фән министрлығы башлығы Илсур Хадиуллин татар теле һәм әдәбияты буенча 89 дәреслек федераль исемлеккә кертелгән дигән иде. Татар теленә тәрҗемә ителгән тагын 79 дәреслек хәзер федераль дәреслекләр исемлегенә эләгү өчен үз чиратларын көтә. Ә менә сезнең китаплар да шушы реестрга кертелгәнме? Әлбәттә кертелгән. Чөнки менә без инде гомуми белем бирү мәктәпләренә, әлеге дәресләрне менә еллар дәвамында әзерләдек. Бу уку әсбапларының максаты биредә татар халкының гореф-гадәтләре, традицияләре, аның әхлагы, аның тормышы, аның үткәне, тарихы, аның шәхесләре һәм әлбәттә шул ук вакытта православие дине белән ислам диненең янәшә булуы, изге китапларны да шунда урнаштыру минем бурычым булды. Һәм шуңа күрә биредә менә элек вакытта бар иде бит милли региональ компонент. Һәм ул Мәскәү тарафыннан чиреп калдырылды. Шуңа күрә менә бу дәресләрдә, әйләнә-тирә дөнья дәреслегендә мин инде тырыштым татар халкының менә гореф-гадәтләрен, йолаларын һәм үзебезнең менә татар халкының үткәнен, шуның нигезендә балаларга белем һәм тәрбия бирү юнәлешен алдым. Жәудет әфәнде, менә әлеге китап инде ул күмәк хезмәт һәм ул тәрҗемә түгел, аның үзенчәлекләре нәрсәдә? Аның үзенчәлекләре шуннан гыйбарәт. Чөнки татар халкының үзенең гасырлар дәвамында тудырган рухи байлыгы бар. Ул рухи байлык бүгенге балаларны тәрбияләүгә бик зур өлеш кертә. Чөнки татар халкының гореф-гадәтләре, йолалары, аның менә авыз иҗаты, табышмаклары, аның әкиятләре, хикәятләре, легендалары ул балалар өчен бик зур хезмәт булып тора. Шуның өстенә бит әйтәбез, бу ел инде менә президентыбыз тарафыннан билгеләнде туган телләр елы һәм шул вакытта халыклар дуслыгы дип. Чөнки менә бу дәреслектә инде үзебезнең татар теле урын алды тулысынча һәм барлык халыкларның тигезлеге биредә чагыла. Бу китаплар 2020 елда басылган. Сезнең бит башка елларда чыккан дәреслекләрегез дә бар. Аларның эчтәлеге бу монысыннан аерыламы? Аерыла. Чөнки менә бу Плешаков, Новицкий, Хусейнов тарафыннан иҗат ителгән менә бу уку әсбаплары инде тулысынча чагылдыралар бүгенге тормышны. Әйләнә-тирә дөнья ул балалар өчен чын-чынлап тулы бер дөнья. Биредә бит рухи дөньяда чагылырга тиешле. Чөнки без бит әйтәбез, хәзер вакытта менә мәктәпләрдә тәрбия системасы юк дибез. Һәм чынлап та юк ул. Элек вакытта бар иде. Элек вакытта бит балалар әзерләнәләр иде, октябрятлар, башлангыч сыйныфларда. Аннан соң пионерга керәләр иде. Һәм пионерлар әзерләнәләр иде комсомол булырга. Комсомоллар партия составына киргә тырышалар иде. Бу үзе бер тулы бер система иде. Тәрбия системасы иде. Бу система хәзер юкка чыкты. Һәм менә көнбатыштан кергән идеология аркасында, менә мин турыдан-туры шулай әйтәм, балаларга бөтен нәрсә хокук бирелде. Бурычлары билгеләнмәде. Шуңа күрә бүген укытучыларның роле бик түбән төште. Инде балаларның роле бик югары күтәрелде. Шуңа күрә укыту тәрбия эшендә бик зур кимчелекләр барга килде дип саныйм. Шуңа күрә
келечекте мен шуңа саныйм. Укуту тәрбия деген вакытта күз алдына китерәм чәчәкне. Чәчәк ул тәрбия. Аның таш яфрачыклары уку, белем бирү. Җәүдәт әфәнде, безнең студиябезгә килеп, сорауларга җавап биргәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Исән, имин булыгыз. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Исән, имин булыгыз сездә.